Техникум студентлары Россия күләмендә уздырылучы бәйгеләрдә призлы урыннарны яулап киләләр. Элегрәк WorldSkills ярышларында булса, хәзер һөнәри осталык бәйгеләрендә. Яңа гына юниорлар һәм студентлар арасында узган һөнәри бәйгедә алар алдынгы урыннарга лаек булды. Яшь буынга ныклы белем һәм тәрбия бирүгә юнәлдерелгән уку базасыннан безнең репортаж. Максим Митчев берничә дистә елга якын Буа ветеринария техникумында укыта. Гызыр белән килгән шәһәр халкына да булыша, студентлары белән дә бәйгеләрдә катнашырга өлгерә. Быелгы уку елында аның кулласында чыныгы узган студентлар Россия күләмендә уздырылган һөнәр бәйгесендә призлы урыннар яулаганнар. Элек WorldSkills'та катнашып призлы урыннар яуласалар, быелгы уку елындагы Россиядә узучы өр-яңа конкурс һөнәри осталык бәйгесендә дә алар сынатмый. Раньше был другой чемпионат WorldSkills, сейчас он... Элек WorldSkills бөтен дөнья дәрәҗәсендә барган булса, быелгы һөнәр бәйгесе нәкъ менә Россия өчен уздырыла. Ягъни Россия профессионаллар бәйгесе. Ул үзебезнең илдә кирәкле һөнәр ияләре арасында хәзерге базар шартларында таләп ителә торган, аның мәнфәгатьләрен яклап уздырыла торган конкурс. Конкурс биремнәре дә бүгенге көндә эш бирүче индустрияләрнең фикерләренә таянып хәзерләнгән. Уку йортын тәмамлаган студент эшкә барганда әзер булып барырга тиеш. Шәһәрнең Вахитов гимназиясенең 10нчы сыйныф укучысы Әдилә Хөсәйнова юниорлар арасында беренче урынга лаек була. Һөнәри осталык буенча профессионал чемпионатында катнаштым. Көндәшләр лаеклы иде, әмма мин күп әзерләдем һәм җиңдем. Зилә Мусина иңелек Чабаксар, Бейек Новгород һәм Казан шәһәрләрендә ветеринария буенча узган бәйгеләрдә катнашкан. В конкурсе WorldSkills в прошлом году. Узган ел WorldSkills бәйгесендә 50 регион арасында икенче урынны алган булсам, быел Россия күләмендә уздырылган һөнәри осталык бәйгесендә икенче урынга лаек булдым. Безнең инде бүлек җитәкчесе Наталья Николаевна WorldSkills профессионаллар ярышы буенча безнең Мәскәү буенча сертификация үткән белгеч Максим Павлович Мичев, менә алар инде Россия күләмендә укучыларга әзерлек алып баралар. Шулай ук бүлектә эшләүче Гөлүсә Талгатовна, безнең Мария Вячеславовна, Надилия Григорьевна, аларның лаборантлары барсы да инде бергәләп эшләгәндә генә шушындый яхшы нәтиҗәләргә ирешеп буладыр дип уйлыйм мин. Ресурс үзәгендә студентлар өчен барлык шартлар да тудырылган. Җиһазлар да алган теоретик белемнәрне практикада куллану өчен яраклаштырылган. Раис Әхмәтшин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.